عن عبد الله بن عباس عبد الله بن عباس حبارتا قال حدثني سلمان الفارسي ايتا ميادي من سلمان الفارسي وزسيلادتي حديثكم من فيه خمين بو سوشو سيلغان نسلرن анын өзүнөн ишиттим. Кимден ишиттим? Salman al-Farisi'den. Salman al-Farisi'den. قال كنت رجلا فارسيا من أهل الأسبحان. Salman al-Farisi сөйлей башлый. Мин ди Фарис халкынан, яғни бүгінгі күндә Иран жерлігінде болған перслар деп аталар инде аны рус телендә. Фарис халкынан бер кеше идем ди. Асбахан жерлігінден. Мин ахли қарияти минха юқалу лаха джей. Хамин ауыл жерлігінде яшадым ди. Бу ауыл жерлігін джей деп айтылар иде. Аның исемен джей деп айтылар иде. Джейюн. Ва кана аби дихқана қариятихи. Хаминем әтием шушы біз тұрған жерлерінің башлығы еді дей. Ва кунту ахабба халқиллахи илейхи. Хамин әтием үшін ең яратқан кішілерден болдым дей. Фалам язалу хуббуху ияя хатта хабасани фи бейтихи ай мулазиман нар кама тахбусул джария. Хам аның әтиемнің миңа мәхәббәте шуның кадәр көчле булды, ул мине гөл өендә үзе янда тотты. Җибәрмичә, хәтта мине ут саклаучы итеп куйды. Хам ул мине шуның кадәр нык саклады, ничек кыз кешене илә саклыйлар, нәкъ мине шулай саклады. Салман аль-Фариси бит егет кеше була. Ва аджхадту фил маджусиyyati hatta kuntu qatana an-nar. الذي يوقدها لا يتركها تخبو ساعة. Хам Салман аның әтисе мәҗүси динендә була. Хам Салман әйтә, мин аның динендә шуның кадәр нык тырыштым ди, ягъни аларның динен инде шушы динендә гыйбадат кыла Салман, аларның әтисенең динендә. Хәтта мине ут саклаучы итеп куялар. Мин идә ут саклаучы идем ди. Мәҗүсиләр инде утка табыналар. Хам утны сакладым, хам утны яндыручы идем. Хам шушы утка бер мизгилгә дә сүнәргә ирек бирмичә, бу утны яндырып торучылардан булдым ди. Салман аль-Фариси әйтә. Кал ва канат ли аби дайгатун газиматун. Хаминем әтиемнең бик зур утары бар иде ди. Имени дип әйтәләр аның. Ягъни әтисенең күп зур җирләргә ия була. Зур утары бар иде әтиемнең. Кала фашугила фи буньяни лаху яуман. Хам бер көнне әтием нидер төзи башлады. Факала ли я бунайя инни шугилту фи буньянин хаза al-yawm ан дайгати. Эй улым ди. Әтисе Салман аль-Фариси әйтә, эй улым ди, мин бүген шушы төзелеш белән мәшгульмен. Хам шуңа күрә бүген барып утарымны барып тикшерергә вакытым юк ди. Фасхаб фатталиха. Баршы ди минем утарыма хам карап кил. Бар нәрсә дә әйбәт микән, тикшереп кил ди. Ва амарани фиха би багди ма юрид. Хам ул миңа ниндер шунда барып ниндер эшләр эшләргә кушты. Фахарajtu уриду дайгатаху. Хам мин иемнән шушы утарга барга дип чыктым. Фамарарту биканисатин мин канаиси насара. Хам шунда утарга барганда ди Салман аль-Фариси әйтә, мин ди христианнарның, насараларның чиркәүләре кырына үтеп киттем. Фасамиту асватакум фиха ва хум юсаллун. Хам чиркәү эчендә мин аларның тавышларын ишеттем. Хам алар намаз укыйлар иде ди. Ва кунту ла адри ма амру наси ли хабси аби ияя фи бейтихи. Яни ул чыгып шушы нәрсәләрне күрә, хам аптырый, чөнки ул гел өйдә ябылу әтисәне бер кая чыгармыйча тотты. Хам ул әйтә, мин ди кешеләрнең халатын белмидем ди. Кешеләр ни белән яшәгәннәрен, ни эшләгәннәрен белмидем ди. Хам бу менә шундый хәл күрә. Фаламма марарту бихим ва самиуту асватакум дахалту галейхим. Анзуру ма яснагун. Хам бу чиркәү эчендә кешеләрнең тавышларын ишеткәч, миңа кызык булды ди. Хамин кирib карадым. Нәрсә алар эшлиләр? Кала фаламма раайтакум агҗабатни салатакум.
Һәм анда кергәч, мин буларның намазларын күргәч, ничек намаз укыганнарын, миңа шуның кадәр аларның намазлары ошады ди. Ва рагибту фи амрихим. Һәм минем дә алар сыман буласым килде ди. Минем дә алар сыман буласым килде. Факульту وقلت هذا والله خير من الدين الذي نحن عليه. Һәм мин үзем әйттем, Аллаһ белән ант итәм. Бу кешеләрнең диннәре безнең дингә караганда хәерлерәк. Ягъни алар мәҗүси диндә булар. Безнең дингә караганда хәерлерәк ди. فوالله ما تركتهم حتى غربت الشمس. Һәм Аллаһ белән ант итәм ди, кояш байганчыга кадәр мин буларны калдырмадым. Ягъни шушы насаралар белән калдым ди. Сальман аль-Фариси кояш байганчыга кадәр, ие. Ва таракту дайгата аби. Һәм инде аны бит нәтисе утарны карап килергә җибәрә. Хәтта мин бу утарга бармыйча калдырдым ди. Бу утарны калдырдым ди. Валам атаха бармадым. Ва культу лахум, һәм буларга әйттем, бу насарларга әйттем, әйна аслу хаза дин? Сезнең бу динегезнең асылы каян чыга ди? Кайда ди? Калу бишам. Алар әйттеләр, моның асылы Шам җирлегендә, ягъни бүгенге Шам җирлеге, бүгенге Сирия, Иордания, шул җирләрдә. Алар әйттеләр Шам җирлегендә дип. Кала сум раҗату иля аби ва кад багаса фи талаби. Шуннан соң мин үземнең әтием янына әйләнеп кайттым. Инде бу вакытта әтием мине эзләргә кешеләр җибәргән иде. Ва шагалтуху ган гамалихи куллихи. Мин әтием кушкан бар эшендә эшләмәдем, калдырдым ди. Кала фаламма җитаху кала я буная. Әйнә кунт? Һәм әтием янына килгәч, әтием әйтте, эй улым, кая син булдың? Әләм акун ахитта илейка ма ахитту илейка ма ахитту. Әллә мин сиңа шундый эш кушмаган идемме? Кала культу я абати. Марарту бин-наси юсаллуна фи канисати лахум. Эй әтием, мин ниндидер кешеләр аркылы уздым. Алар үзләренең ширкәүләрендә намаз укыйлар иде. Фа ахҗабани ма раайту мин динихим. Һәм аларның диннәре миңа бик каты охшады. Фаваллахи ма зилту гиндахум хатта гарабати шамс. Һәм Аллаһ белән ант итәм, кояш батканчыга кадәр мин алар белән булдым. Кала я буная. Шунда аның әтисе Сальман аль-Фариси әйтә, эй улым ди, лейса фи залика дини хайр. Эй улым, бу диндә син күргән Насра динендә бернинди хәерлек тә юк. Динука ва дину абаика хайрун минху. Син безнең бүген динебез, ягъни алар мәҗүси диндә булар инде. Безнең динебез һәм безнең әтиләребез булган дин хәерлерәк. Кала культу келла валлаһи иннаху хайрун мин динина. Шунда Сальман аль-Фариси әйтә, юк шулай тием ди, юк ди. Чынлыкта Аллаһ белән ант итәм ди, буларның диннәре безнекеннән хәерлерәк ди. Кала фахафани фаҗагала фи риҗли койдан. Һәм шунда әтием минем өчен курыкты. Минем өчен курыкты һәм минем аякларымны кандалага бәйләп, аякларымны кандала белән бәйләп куйды. Тимер кандала белән бәйләп куйды. Ни өчен? Бу малайы Сальман аль-Фариси өеннән чыкмас өчен. Сумма хабасани фи байтиhi. Шунда инде өендә бикләп калдырды. Кала фабагасту иля насара факульту лахум. Һәм инде Сальман аль-Фариси әйтә, шуннан соң мин бу насралар янына кеше җибәрдем ди. Һәм аларга әйттем, иза кадима галейкум ракбун минаш-Шам тиҗарун минан-насара фаахбируни бихим. Һәм әйттем ди, аларга хәбәр иттем, әгәр Шам җирлегеннән сатучылар килсә, миңа алар турында хәбәр итегез. Ал бит алардан сораган инде, бу диннең асылы кайда дип. Алар нәрсәләр? Шам җирлегендә диләр. Кала фaqadima галейкум ракбун минаш-Шам тиҗарун минан-насара. Бер вакыт безнең җирлеккә Шам җирлегеннән сатучылар килде. Кала фаахбаруни бихим. Хабун насаралар моңа хәбәр итә Сальман аль-Фарисига килгәннәр турында. Кала факульту лакум иза qadaw хаваиҗахум фаараду раҗгата иля биладихим фаазинуни бихим. Һәм бу насараларга хәбәр итә, әгәр бу сатучылар үзләренең килгән әйберләрен сатып бетереп иләренә кайтырга җыенсалар, миңа моның турында хәбәр итегез ди.
فَلَمَّا أَرَادُوا الرَّجْغَةَ إِلَى بِلَادِهِمْ أَخْبَرُونِ بِهِمْ. Һәм болар шунлыктан да бу сатучылар эшләрен бетереп өйләренә кайтырга җыенгач, Сальман аль-Фарисига моны хәбәр итәләр. Сальманга моны хәбәр итәләр. فألقيت الحديد من رجلي ثم خرجت معهم حتى قدمت الشام. Һәм Сальман аль-Фарис әйтә, мин ди аяктагы кандалаларны, бәйләүләрне, бугаларны ышкындырдым да бу кешеләргә таба кушылып, бу кешеләр белән кушылып кача бу. Һәм алар белән Шам җирлегенә килеп җитә. Шам җирлегенә килеп җитә. فلما قدمنا قلت من من أفضل أهل هذا الدين. Һәм Шам җирлегенә килеп җиткәч, бу кешеләрдән сорый. Бу Насара динендә иң яхшы, иң күп, ягъни динне иң белүче, шушы динне иң яхшы тотучы сезнең арада кем дип сорый? Қалу әл-усқуфун фил канисати. Һәм кешеләр җавап бирәләр, монда безнең ширкәдә усқуф епископ. Рус телендә епископ булган ул, монах инде. Бер монах дип безнең ширкәдә дип җавап бирәләр. قال فجئته فقلت إني قد رغبت في هذا الدين. Хамин Сальман аль-Фарис әйтә, мин бу кешегә килеп әйттем ди, мин сезнең динегезне кабул итәсем килә. وأحببت أن أكون معك. Хамин синең белән бергә буласым килә. أخدمك في كنيستك. Хамин синең белән калып, сиңа булышачакмын, һәм синең шушы ширкәңдә эшләргә булышачакмын. وأتعلم منك وأصلي معك. Синнән шушы Насара динен өйрәнәчәкмен, һәм синең белән бергә намаз укыячакмын ди. قال فادخل. Һәм шунда бу епископ әйтә, кирди. فدخلت معه قال فكان رجل سيء. Хамин кирип моның белән тора башладым, һәм бу кеше бик начар кеше булып чыкты. يأمركم بالصدقة ويرغبكم فيها فإذا جمعوا إليه منها أشياء اكتنزوا لنفسه ولم يغطي المساكين. Бу кеше дисели Сальман аль-Фариси, бу епископ, бу монах кешеләргә садака турында әмер итә. Ягъни шушы җирдә яшәүче кешеләргә садака бирегез. Мискиннәргә садака бирегез, ягъни садака җыера куша. Һәм аңа кешеләр бу монах, бу епископ бу садаканы кешеләргә таратыр өчен, мискиннәргә бирер өчен аңа җыйып килгәннән соң, ул бу садаканы мискиннәргә бирми, үзенә җыйып бара. Һәм мискиннәргә бер нәрсә бирми. Хәтта җамага сабга қилалин мин захабин ва варикин. Һәм Сальман аль-Фарис әйтә, хәтта бу епископ җиде шүлмәк алтын көмеш җыя ди. 7 шүлмәк алтын көмеш җыя. قال فأبغضته بغضا شديدا لما رأيته يصنع. Һәм Сальман аль-Фарис әйтә, мин бу кешене күрә алмаска әйләндем ди. Моның эшләгән хәлләрен күреп, мин бу кешене, епископны күрә алмаска әйләндем ди. Суммамат. Һәм көннәрдән бер көнне бу епископ үлеп китә. فاجتمعت إليه النصارى ليدفنوه. Һәм инде шушында торучы насаралар, христиан динләр моны бу епископны күмер өчен җыйлалар. فقلت لكم, һәм мин аларга әйттем, إن هذا كان رجل سوء. Шунлыкта бу сез күмергә килгән кеше бик начар кеше иде. يأمركم بالصدقة ويرغبكم فيها فإذا جئتموه بها اكتنزها لنفسه ولم يغطي المساكين منها شيء. Ул сезгә ди садака биргә әмер итә иде ди мискиннәргә. Һәм сез аңа күп итеп садака алып килгәч, ул аны мискиннәргә бирмәде, ә үзенә җыеп барды дип хәбәр итә бу кешеләргә. قالوا وما علمك بذلك. Алар син каян алып әйтәсең бу сүзләрне? Син каян беләсең моны? قال قلت أنا أدلكم على كنزه или كنزه. نعم. Ул әйтә, хәзер мин сезгә аның җыган малларын күрсәтәм ди. قالوا فدلنا عليه. Алар әйтәләр, әйдә күрсәт безгә дип әйтәләр. قال فأريتهم موضعه. Һәм бу вакытта Сальман аль-Фариси бу кешеләргә бу епископ җыган бөтен малны күрсәтә. قال فاستخرجوا منه 7 قلال مملوءة ذهب وورق.
Һәм әйтә, булар ди 7 чүлмәк алтын көмеш тутырылган 7 чүлмәк чыгаралар моннан. Qala falamma ra'ahu qalu wallahi la nadfinuhu abadan. Һәм моны күргәч бу халык әйтә, Аллаһ белән антабыз. Без бу кешене күммәячәкбез диләр. Biz bu kişini bir kaşında күммәячәкбез. Fasalabуhu. Һәм моны тәрегә кадаклап куялар, ягъни тәрегә кадаклап куялар бу кешене. Сумма раҗамуху бил хиҗарати. Шуннан соң моңа куйтып ташлар ата башлар бу кешегә. Сумма җаъу би раҗулин ахар фаҗагалуху би маканиhi. Шуннан соң монда бу ширкәүгә башка кешене алып киләләр. Башка кешене алып киләләр, шушы ширкәүдә инде эшләсен өчен, шулай епископ булып эшләсен өчен. قال سلمان الفارسي دوامته يقول سلمان فما رأيت رجلا لا يصلي 5 أرى أنه أفضل منه. Salman al-Farisi aytib, bu яңа килгән кеше турында мин ди 5 намаз укымаучы, ягъни 5 намазны кем укый? Мөселман кешесе. Безнең мөселманнар бит аерылып торырга тиеш, яхшы әхлак белән, яхшы тәрбия белән. Бу бит кеше мөселман түгел, бу бит насара. Алар бит 5 намаз укымыйлар. Шуңа әйтә, мөселман булмаучы, ягъни 5 намаз укымаучы, ләкин шуның кадәр яхшы хулыклы, шуның кадәр яхшы булучы кеше күргән юк ди бу кешедән кала ди. Ягъни бу кеше бик яхшы кеше булып чыга. Асхаду фи дөнья. Дөнья мәсьәләсендә бик аскет булып чыга бу кеше. ولا أرغب في الآخرة ولا أرغب في الآخرة. Һәм шулай ук ахират турында уйлаучы, моннан да артык уйлаучы кеше турында кеше күргәнем юк ди. ولا أتأبو ليلا والنهارا منه. Шулай көннәрен, төннәрен моннан да артык гыйбадат кылучы кешене күргәнем юк ди. قال فأحببته حبا لم أحبه من قبله. Һәм Salman al-Farisi әйтә, мин бу кешене шуның кадәр яраттым ди, моңа кадәр бер көнне дә моның кадәр сөймәдем ди. Ва aqamtu ma'ahu zamanan. Һәм мин бу кеше белән күпмедер вакыт бергә булдым, ягъни аның белән бергә була. Summa hadarathu al-wafat. Һәм бер вакыт бу кешегә дәгән үлем килә. Бу кешегә дә үлем килә. Faqultu lahu ya fulan inni kuntu ma'a. Һәм үлем алдыннан Salman al-Farisi бу кешегә әйтә, эй фулан ди, Мин синең белән бергә булдым. Ва ахбабтука хуббан лам ухиббука мин qablик. Һәм мин сине бер кешене яратмаган сыман бик кат яраттым ди. Ва кад хадарака ма тара мин амрилlah. Шундыкта сиңа Аллаһтан үзең күрәсең нәрсә килде, ягъни үлем килә. Фа иля ман тусиби. Кем янына миңа барырга, синнәсен кем янына миңа барырга васият бирәсең ди. Ма ta'muruni. Нәрсә миңа әмер итәсең ди. Qala эй бунай. Шунда теге епископ әйтә, эй улым ди. Валлаһи ма а'ламу ахадан al-yawmi гала ма kuntu alayhi. Шунлыкта мин ди бүгенге көндә бер кешене дә белмим, без диндә булган, безнең шикелле шулай диндар булган бер кешене дә белмим ди. Лaqad halaka an-nas wa baddaluhu. Шунлыкта кешеләр халак булдылар ди. Халак булдылар, ягъни динне калдырдылар. Чөнки әгәр кеше тире икән, һәм ул тире булып динне тотмый икән, бу кеше тире түгел. Бу үлет кеше. Бу йөрәк тире түгел. Хәтта мөселман дип үзен санаучы кеше, әгәр син бүген мөселман дип саныйсың, син тире икәнсең, һәм син диндә Аллаһка гыйбадат кылмыйсың икән, бил, синең йөрәгең тире түгел. Синең йөрәгең үле, шушы үле йөрәк белән үлеп киткәнче тизрәк тирел, Аллаһка кайт. Шуңа күрә бу епископ әйтә, кешеләр үлделәр ди, ва баддалу, динне алмаштырдылар ди. Чөнки без беләбез, насра, христианнар диннәрен алмаштыралар. Ягъни китапларын үзгәртеп язалар. Ва тараку аксара ма кану алейхи илля раҗулан бил Маусили. Бары тик бер кешедән кала ди. Маусил җирлегендә бер кеше бар ди. Ул ди безнең шикелле диндар ди. Ва хуа фулан. Һәм аның исеме шундый. Ва хуа гала ма kuntu алейхи валхик биhi. Һәм ул мин булган диндә барып аның янына кушыл, аның янына бар дип Salman al-Farisiга бу үзен васыят бирә. Фаламма мата ва гыйба лахикту би сахиби. Ябылышны. Һәм Salman al-Farisi әйтә, бу кеше үлгәннән соң ди, аны җирләгәннән соң мин теге кеше янына барып
кушылдым, аның дусты янына барып кушылдым. Факульту лаху я фулан, инна фулан аусани гинда маутихи ан алхиqa бик. Һәм әйттем, я фулан, мин ди синең дустың ди үлер алдыннан миңа синең янга килергә васыят бирде. Ва ахбарани аннака гала амрихи. Һәм ул миңа син аның динендә дип хәбәр итте. Факала ли аким гинди. Шуннан соң бу кеше әйтә, нәрсә дип әйтә? Аким гинди, ярар ди, минем белән булды. Фа акамту гиндаху. Һәм Сальман аль-Фарси әйтә, мин аның янында калдым. Ваҗадтуху хайра раҗулин гала амри сахиби. Һәм чынлыкта да бу кешене мин яхшы кешеләрдән итеп таптым. Яхшы кешеләрдән итеп таптым һәм чыннан да бу үзенең дустының динендә һәм бу динне бик яхшы тотучы кеше дип әйтә инде Сальман аль-Фарси. Фалам ялбас ан мат. Субханаллах, һәм күп вакыт үтми бу кешедә нәрсә? Бу кешегә дә үлем килә. فلما حضرته الوفاة حضرته الوفاة قلت له يا فلان إن فلان أوصى بي إليك وأمرني باللحوق بك. Хамин бу кеше янына килеп әйттем үлем алдыннан, эй фулан, шыныкта шундый кеше миңа синең янга килергә кушты. Синең янга килеп кушылырга кушты. وقد خبرك من الله عز وجل ما ترى. Шыныкта сиңа Аллаһтан үзең күрәсең нәрсә килә. فإلى من توصي بي. Һәм син миңа кем янына барырга васыят итерсең? Ва ма таъмуруни, нәрсә миңа әмер итерсең? Кал ай бунайя. Бу кеше әйтә, эй улым ди. Валлаһи ма агламу раҗулан гала мисли ма кунна галайһи илля раҗулан бин насибин. Әйтә, мин ди насибин җирлегендә яшәүче бер кешедән кала башка бер кешендә белмим ди, безнең диндә булучы. Безнең диндә булучы башка бер кешендә белмим ди. وهو فلان حمول فلان فالحق به أنو يانا برب قشل. قال فلما مات وغيب لحقت بصاحب نصيبين وجدته. Һәм бу кеше үлеп, бу кешене җирләгәннән соң мин шул насибин җирлегендә булган шул кешегә барып кушылдым. Сальман аль-Фарси әйтә. Ва ахбартуху би хабари ва ма амарани бихи сахиби. Һәм мин бу кешегә барнасын сөйләп бирдем, аның дустының васыятын сөйләп бирдем. Qala fa aqim гинди. Һәм бу кеше әйтә, ярар ди, минем янда калды. Фақамту гиндаху фаваҗадтуху гала амри сахибихи. Һәм мин бу кеше янда калдым, һәм чынлыкта бу кеше үзенең дустының динендә иде. Фақамту мага хайр раҗулин. Һәм бу чыннан да иң әйбәт кешеләрдән иде. Фаваллаһи ма лабиса ан назала бихил маут. Субханаллах, бу кешегә нәрсә килә? Бу кешегә дә үлем килә. Фалам хадарат культу лаху я фулан. Һәм бу кеше үлем алдыннан ятканда мин моңа килеп әйттем, эй фулан, инна фулан кана ауса би иля фулан. Шунда шундый кеше мине шундый кешегә җибәрде. Сумма ауса би фулан илейка. Соңнан тегесе синең янына җибәрде. Фәйләмән туси би. Син мине кемгә җибәрәсең? Миңа нинди васыят бирәсең? Ва ма таъмурuni, нәрсә миңа әмер итәсең? Qala эй бунай. Валлаһи ما نعلم أحدا بقي على أمرنا آمرك أن تأتيه إلى رجلا بعموريته. Бу кеше әйтә, эй улым ди, шынлыкта Гамурия җирлегендә яшәүче бер кешедән кала башка бер кешендә белмим ди, бүгенге көндә шушы диндә калучы. Шушы диндә, без булган диндә калучы башка бер кешендә белмим ди. فإنه بمثل ما نحن عليه. Шынлыкта ул безнең шикелле. Безнең динебездә فإن أحببت فأتيه. فإن أحببت فأتيه. Әгәр син теләсәң, аның янына бар ди. قال فإنه على أمرنا. Һәм әйтә, ул шунда безнең динебездә ди. قال فلما مات وغيب. Һәм Сальман аль-Фарси әйтә, бу кеше үлеп җирләгәннән соң ди, لحقت بصاحب عمورية. Мин шушы Гаммурия җирлегендә булган кеше янына бардым ди. انتبهوا فأخبرته خبري. Һәм мин шушы Гаммурия җирлегендә кешегә үземнең хәбәрне сөйләп бирдем. فقال أقم عندي. Бу кеше нәрсә әйтә? Минем янда калды. فقمت مع رجل على حد أصحابه وأمرهم. Һәм мин шушы аның иптәшләре булган, иптәшләре тоткан диндә булучы кеше янында калдым ди. قال
فاكتسبت حتى كان لي بقرات وغنيمة. Һәм Сәлман әл-Фарси әйтә, мин бу кеше янында булганда акча эшләп, үземә сыер сатып алдым ди, һәм сарыклар сатып алдым ди. Сарык. Qala summa nazala bihi amrullah. Һәм бу кешегә нәрсә килә? Бу кешегә дә үлем килә. Бу кешегә дә үлем килә. فلما حجر قلت له يا فلان. Һәм үлем алдыннан бу кешегә килеп мин әйттем, эй фулан, inni kuntu ma'a fulan. Шунда мин шундый кеше белән булдым. Ауси би фулан иля фулан. Ул инде миңа шул кешегә җибәрде, тегесе икенче кешегә җибәрде. Ва ауси би фулан иля фулан. Тегесе икенчесенә җибәрде, өченчесенә җибәрде. Сумма ауси би фулан илайка. Һәм ахырысы сиңа җибәрде. Фа иля ман туси би. Син инде мине кемгә җибәрәсең дип әйтә. Син инде мине кемгә җибәрәсең дип әйтә. Ва ма ta'muruni. Нәрсә миңа әмер итәрсең? Qala ya bunayya. Бу кеше инде үлем алдына әйтә, эй улым ди. Ма a'lamuhu asbaha ala ma kunna alayki ahadun minan nasi amaraka an ta'tihi. Шынлыкта мин ди бүген ди бер кешене дә белмим ди. Шушы диндә булучы, сиңа барырга васыят итүче бер кешене дә белмим ди. Валакиннаху кад азаллака заман наби. Ләкин ди, син ди пәйгамбәр заманына җиттең ди. Пәйгамбәр заманына кадәр ничек булган ул? Син ди пәйгамбәр заманын каршы алдың. Ягъни хәзер пәйгамбәр заманы җитте ди. Хуа мабгусун бидини Ибрахим. Һәм бу пәйгамбәр, ягъни затлы пәйгамбәр җибәреләчәк. Һәм бу пәйгамбәр Ибрахим галәйһиссәлам булган дин белән җибәреләчәк дип әйтә бу насара, бу христиан. Яхруҗу би ардил гараб. Һәм бу пәйгамбәр гараб җирлегеннән чыгачак. Мухаҗиран иля арди бейна харратайни бейнахума нахл. Һәм бу кеше гараб җирлегеннән чыкканнан соң ике тау, ике кыя арасында үскән пальма агачлары янына күчеп китәчәк. Бихи галаматун ла тахфа. Һәм бу кешенең, бу пәйгамбәрнең кашырып булмасык, яшереп булмый торган билгеләре бар. Бу пәйгамбәрнең билгеләре, галамәтләре бар. Якулу хадия. Һәм бу пәйгамбәр бүләк итеп бернәрсә бирсәләр, моны ашаячак. Ягъни бүләк биргән әйберне ашаячак. Вала якулу садака. Һәм бу пәйгамбәр садакага биргән нәрсәне ашамаячак. Бейна катифайхи хатимун нубуа. Һәм аның ике колак сөяге уртасында пәйгамбәрлек печәте. Ягъни пәйгамбәрлек билгесе, радимый пятно дип әйтәләр. Пәйгамбәрлек билгесе. Фаин истатата ан налхака битилкал билад фафгал. Әгәр шушы җирлеккә бара алсаң, шунда бар дип моңа васыят итеп әйтә. Игътибар итегез. Бу насара христиан диндә булган кеше шушы пәйгамбәребезнең Мөхәммәд галәйһиссәлам пәйгамбәребезнең чыгу турында хәбәр итә. Аның бөтен билгеләрен аңлайтып бирә. Каян чыгып, кая барасын әйтә. Ягъни христианнар беләләрме, белгәннәрме Мөхәммәднең чыгасын? Әйе, белгәннәр. Аллаһ субханаһу ва тааля Коръәндә нәрсә дип әйтә? وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله. كيف قال؟ وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يديه توراة ومبشرا برسول اسمه الذي جاء من بعد اسمه أحمد. الله سبحانه وتعالى قرآن دايتا عيسى ابن христианнарның пәйгамбәре Иса алейхиссалам. Иса дип әйтәләр, Иисус дип әйтәләр. Ул әйтә, эй бани Исраил халкы ди. Шунлыкта мин сезгә Аллаһтан җибәргән илче, сездә булган Тауратны исбат итер өчен, һәм сезне сөендерер өчен ни белән? Миннән соң килүче Ахмад исемле, ягъни Мөхәммәд исемле пәйгамбәр белән. Шулай дип әйтә. Ягъни христианнарның китапларында Тауратта Инҗилдә язылган була, Тауратта да Инҗилдә дә язылган була Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва салламның килүе. Ләкин бүгенге көндә христианнар беләнме монда? Беләләрме? Юк, белмиләр.
Христианнар белмәр, чөнки аларның китаплары үзгәртелеп бетте. Аларның китаплары үзгәрелеп бетте. Первый Завет, Второй Завет, Новый Завет, Старый Завет. Ягъни алар үз куллары белән шушы епископлар аларның китапларын үзгәртеп бетерделәр. Кирәкмәс нәрсәләрне үзләренә кирәкмәс нәрсәләрне алып аттылар, кирәклесен калдырдылар. Ләкин яһудлар, иудейлар беләләрме Пәйгамбәребезнең чыгасын? Алдан белгәннәр, аларның да китапларында язылган. Тауратта. Ләкин бүген беләләрме яһудлар? Беләләр. Алар беләләр, христианнар алар беләләр, ләкин яшерәләр. Яра, дәвам итәбез. Хамид әйтә, бу епископ әйтә моңа, әгәр дә син алар шушы Пәйгамбәр чыккан җирлеккә барып кушыла алсаң ди, моны эшлә. Барып кушыл ди. Qala summa mata wa ghuyiba. Ham Salman al-Farisi әйтә, шуннан соң бу кеше үлде ди, һәм аны җирләделәр. Famakastu fi amuriyati ma sha Allahu an amkasa. Хамин бу җирлектә күпмедер Аллаһ теләгән вакыт күләмендә шушы җирлектә калдым ди. Summa marra bi nafarun min kalbin tijaran. Һәм шул вакыт безнең җирлеккә Кәлб исемле җирлектән сатучылар килде. Ягъни Кәлб исемле каудан, ягъни Кәлб исемле җирдән сатучылар килде ди. Факульту лакум тахмилуни ила ардил гараб. Мин аларга әйттем, мине шушы гараб җиренә алып барыгыз әле ди. Ва угтикум би бакарати хазихи ва гунаймати хазихи. Әгәр мине шунда алып барсагыз, мин сезгә үземнең сыерымны бирәм, һәм сарыкларымны бирәм. Qalu na'am. Bu kişiler ayttılar, yarar diye ayttılar. Wa a'taytuhumuha wa hamaluni. Hamı aytdı, min alarga diye үземнең сыерымны, сарыкларымны бирдем, һәм алар мине үзләре белән алып киттеләр. Hatta iza qadimu bi wadi al-qura zalamuni. Salman al-Farisi әйтә, һәм без торган җирлектән чыгып Al-Qura дигән долинага килеп җиткәннән соң бу кешеләр миңа зулымлык кылдылар. Фабагуни мин раҗулин мин al-Яһуд габдан. Салман аль-Фарисины бәйләп, куллыкка, әсирлеккә төшереп, кул иттереп сатып җибәрәләр. Бер яһудка сатып җибәрәләр. Факунту гиндаку, һәм мин бу яһуд белән калдым. Вараайту нахла, һәм бу яһуд мине үзенең җирлегенә алып кайтканнан соң мин пальма агачларын күрдем. Раҗауту ан такуна al-balad allazi wasifa li sahibi. Һәм мин пальма агачларын күргәннән соң бу җирнең миңа шушы минем дустым, мин хезмәт иткән кешем тасвирлап биргән шушы пәйгамбәр чыгасы җир булуын теләдем ди. Ул бит аңайтты, ул пальма җирлегенә күчеп киләчәк дип. Валам яхикка ли фи нафси, ләкин минем күңелем тыныч түгел иде ди. فبينما أنا عندك قدم عليه ابن عم له من المدينة من بني قريظة. Хамин бу кешегә хезмәт иткәндә, аның янына аның племяннигы килде. Бу кешенең племяннигы килде. Фабтагани минху. Һәм бу кеше мине шушы племяннигына шулай ук сатып җибәрә, кыл иттереп сатып җибәрә. Фахамалани иля al-Madinata. Һәм бу племяннигы, бу яһудның племяннигы Салман аль-Фарисины Мәдинә җирлегенә алып кайта. Ягъни моның абысының улы кайда яшәгән була? Мәдинәдә. Менә без бүген торган Пәйгамбәребезнең мәчете булган Мәдинәдә, шушы Мәдинәгә алып килә моны. Фаваллаһи ма хуа илля ан раайтуха фагарафтуха би сифати сахиби. Һәм Аллаһ белән анд итәм. Бу җир нәкъ минем дустым тасвирлап биргән шушы пәйгамбәр киләсе җир дип әйтә, күргәч инде шулай дип әйтә Салман аль-Фариси. Фа aqamtu биха, һәм шунда мин яши башладым. Ва бәгәс Аллаһу расулаху фа aqama би Мәккәтә. Һәм шул вакыт Аллаһ үзенең илчесен җибәрә, пәйгамбәрне Мәккәдә. Бу бит Мәдинә, Мәккәдә илче чыга. Ягъни Аллаһ Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям җибәрә. Так, интернетка дип язып җибәрәм монда.
Өзелеп эшләде. Хәзер. Тыңлашырмы? Хәзер. Давай, ну хобс. Так, бисмилlah. Әйтә, нәрсә әйтә? Яра, калсын, тиме. Шундыр. Әйтә, Сальман аль-Фарис әйтә, һәм шул вакыт Мәккәдә пәйгамбәр чыга ди. Мәккәдә пәйгамбәр чыга, ягъни Аллаһ үзенең илчесен җибәрә Мәккәдә. ما أقام لا أسمع له بذكر ما أنه فيه من شغل رقي يعني من أنن турында пәйгамбәр турында бер нәрсә ишетмим ди. Чөнки мин о битне кул хезмәт белән гел эш белән мәшгуль булдым ди. ثم هاجر إلى المدينة فوالله إني لفي رأس غزق لسيدي أعمل فيه بعض العمل. Һәм шунда ди пәйгамбәрбез ди Мәккәдән ди Мәдинәгә таба һиҗра кыла. Ягъни күчеп китә. Без беләбез, пәйгамбәрбезне Курайш Мәккәдә язалый башлагач, Аллаһ аңа Мәдинәгә күчеп китәргә әмер итә. Һәм Сальман аль-Фарис әйтә, мин ди пальма ботагында өстә ди хуҗам кушкан ниндидер эш эшлидем ди. Ва сайиди җалисун иза aqbala ibn ammi lahu hatta waqafa alayhi. Һәм шул вакытта минем хуҗам аста агач төбендә утыра иде, һәм аның янына абысының энесе килде. Аның янына кунакка абысының энесе килде ди. Фaqala фулан qatalallahu bani qaylata. Һәм бу килгән кеше үзенең абысына әйтә, Аллаһ ди бани qaylata кабиләсен халак итсен ди, үтерсен ди. Валлаһи иннакум ал'ан لا مجتمعون لمجتمعون بقباء على رجل قدم عليهم من مكة اليوم دي بوكشسيلي الله دي شوش بني قيلة قبيلesi دي قبا جيرلегендә бер кеше янына җыйдылар ди. Ниндидер Мәккәдән күчеп килгән кеше янында җыйдылар ди. Кыба җирлеге бүгенге Куба мәчетенә кем хаҗа килде? Бүгенге Куба мәчете бармы? Нәшул җирлек. Кыба җирлегендә ниндидер кеше янына җыйдылар ди. Язгамуна аннаху бани наби. Һәм алар бу кешене пәйгамбер дип уйлыйлар. Qala falamma sami'tuha akhazatni al-ghurawa. Һәм Сальман аль-Фарис әйтә, мин моны ишеткәч тетрәнә башладым ди. Кылтырый башладым ди. Хәтта зананту анни саасқуту ала сайиди. Хәтта мин шушы кылтыравымнан пальма агачынан үзенең хуҗам үстенә җыгылып төшерим дип уйладым ди. Qala wa nazaltu an nakhlati faj'altu aqulu li ibni ammihi zalika ماذا تقول. Хамин шунда пальмадан аска төштем дигән бу кешенең кунагы янына килеп әйттем, син әле генә нәрсә әйттең? ماذا تقول؟ قال فغضب سيدي فلكمني لكمة شديدة. Һәм хуҗасы моны күргәч бик каты ачулана һәм Сальман аль-Фарисига бик каты итеп китереп суа. ثم قال ما لك ولهذا. ثم قال ما لك ولهذا. Синең монда ни эшең бар? أقبل على عملك. Барана эшеңне эшлә. قال قلت لا شيء إنما أردت أن أستثبت عما قال. Ул әйтә, бер нәрсә түгел ди. Бары тик шушы ишеткән нәрсәмне кире сөйләсем килде ди. Qala wa qad kana ghindi shay'un qad jama'tuhu. Һәм Сальман аль-Фариси әйтә, минем ди ниндидер җыган малым бар иде ди. Үзем җыган малым бар иде. Ниндидер акчасы бар иде аның ди. فلما أمسيت أخذته ثم ذهبت به إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. وسلمان الفارسي تا كيشيت كشتي من دي شوشة بلغان малымны алдым да инде ашарга ризыклар ала да инде һәм Аллаһның илчесе янына юл тоттым ди. Ва хуа би Киба. Һәм мин килгәндә ул Киба җирлегендә утыра иде. Фадахалту галайки факульту лаху. Һәм мин
Аллаһның илчесе янына кирип әйтте: "Аннаху кад балагани аннака раҗулун салих." Миңа ди сине яхшы кеше дигән хәбәр килеп иреште миңа ди Сальман аль-Фарси әйтә. "Ва мака асхаб лака гурабау зау хаҗа." Һәм синең кырыеңда синең дусларың шит җирдән күчеп килгән һәм алар мохтаҗлар, ягъни шит кешеләр, читтән күчеп килгән мохтаҗ кешеләр. "Ва хаза шайъун кана гинди лисадака." Менә минем садакага дип әзерләп куелган ниндер малым бар иде, әйберләрем бар иде. Фараайтукум ахакку бихи мин гайрикум. Хамин сез бу садакага башка кешеләрдән хаклырак дип күрәм ди. Qala faqarrabat faqarrabtuhu ilayhi. Хамин бу садакамны, шәйберләремне пәйгамбәребезгә таба якын китердем. Фaqala Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям ли асхабихи. Шунда Аллаһның елчесе үзенең сахабаларына әйтте: "Кулу ва амсака ядаку фалам якул." Һәм ул үзенең дусларына әйтә: "Ашагыз" ди шушы садаканы, ләкин үзе ашамый. Qala faqultu fi nafsi hadha wahidatun. Һәм шунда Сальман аль-Фарси әйтә: "Бу ди беренче ди. Нигә шулай әйтә? Чөнки аңа дусына нәрсә дип әйткән иде? Аның пәйгамбәрнең яшереп булмый торган эш галәмәте булачак. Беренчесе нәрсә? Ул садака ашамый. Һәм Сальман аль-Фарси тикшерә. Суза нәрсә? Пәйгамбәрбез ашамый әйтә, менә бу ди вахидатан ди. Монсы беренче галәмәт ди. Үзенә әйтән шулай дип, үзенә эшеннән генә. Сумма инсарафтум анху. Шуннан соң кайтып китәенә, фаҗамаъту шайъан. Шуннан соң тагын ниндер мал җыя, ниндер нәрсәләр җыя. Фатахаввала Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям иля Мәдинәдә. Бу вакытта инде пәйгамбәрбез Куба җирлегеннән Мәдинәнең ичке ягына таба юл тота. Без беләбез, пәйгамбәрбез килә понедельник көне Мәккәдән күчеп килә Мәдинәгә. Килә Куба җирлегендә туктый. Аннан соң анда шушы Куба иң беренче мәчет диләр, Куба мәчете. Һәм җомга көнне шушы Куба җирлегеннән Мәдинәнең уртасына таба юнәлә. Һәм менә бүгенге көндә пәйгамбәрбезнең мәчете бармы? Шунда туктый. Һәм Сальман аль-Фарси та пәйгамбәрбез Мәдинәгә таба күчеп китәде. Ягъни шушына әйтәйин ул. Сумма җитту бихи фaqultu. Сальман аль-Фарси тагын килә пәйгамбәрбезгә әйтә: "Инни раайтука ла такулу садака." Мин ди синең садака ашамаганыңны күрдем. "Ва хазихи хадиятун акрамтука биха." Менә бу күчтәнәш ди, садака түгел, күчтәнәш. Һәм мин моны сиңа бүләк итәсем килә ди. Qala fa'akala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam minha. Һәм шунда пәйгамбәрбез бу күчтәнәштән үзе ашый башлый. Ва амара асхабуху факулу мa'ahu. Һәм шунда үзенең сахабаларына бирә һәм алар да аның белән бергә ашый башлар. Qala faqultu fi nafsi hatani ithnatani. Шунда Сальман аль-Фарси үзенә әйтә: "Монсы ди икенчесе булды" ди. Менә инде ике галәмәте булды пәйгамбәрлекнең ди. Сумма җитту Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям ва хува би бақигил аль-Гharqa. Һәм шунда кайтып китә, күпмедер вакыттан соң тагын пәйгамбәрбез янына килә. Сальман аль-Фарси. Бу вакытта пәйгамбәрбез Бақиг җирлегендә була. Бақиг җирлеге ул бүгенге көндә менә пәйгамбәрбез мәчете бармы? Кырыенда зиярат бармы? Зиярат. Мәчетнең сул ягына зиярат. Менә шул Бақиг җирлеге атала. Пәйгамбәрбез шул җирлектә була. Qala qad tabiga janazata min ashabihi. Һәм пәйгамбәрбез бу вакытта җеназа озата торган була. Кемдер үлә сахабаларның. Галейхи шамлатан. Һәм пәйгамбәрбезнең үстендә ике плащ була. Ва хува җалисун фи асхабихи. Һәм пәйгамбәрбез үзенең сахабалары арасында утыра торган була. Фасалламту галейхи. Һәм мин аңа сәлам бирдем. Сумма истадарту анзуру иля захрихи. Һәм Сальман аль-Фарси пәйгамбәрбезнең артына таба чыга да аның аркасына таба карый башлый. Аңа бит теге әйтте, теге монах. Аның ике култык астын, ике калак сөяге арасында пәйгамбәрлек печәте булачак дип. Һәм ул аның айкырның артына чыгып, арттан күзәтә башлый. Хал арал хатима аллази васафа ли сахиби. فلما رآني رسول الله صلى الله عليه وسلم استدرته غرف أني
астасбиту фи шайин васафа ли. Шунда Аллаһның илчесе моның арттан күзәткәнен сизеп ала. Һәм аңлый моның нәрсә эзләгәнен. Моның нәрсә эзләгәнен аңлый. Кала фаалqa ридааху ганзахи. Һәм пәйгамбәр шунда үзенең өске киемен төшерә. Шушы калак сөякләре арасын ача. Сальман аль-Фарси күрсәтер өчен. Фаназарту ила аль-хатима фагарафтуху. Һәм шунда Сальман аль-Фарси пәйгамбәребезнең артта пәйгамбәрлек печәтен күреп ала һәм таный моны. Фанкабабту алейхи уқаббилуху ва абки. Һәм шунда Сальман аль-Фарси мин шунда ук пәйгамбәрнең артыннан килеп аңа таба җыгыла. Һәм аны үбә башлый. Һәм җылый. Фақала ли Расулуллаһи саллаллаһу алейхи ва саллям. Фақала ли Расулуллаһи саллаллаһу алейхи ва саллям иштеләм икән кирип кара юкмы? Иштеләм икән. Монда звонителлар. Иштеләм икән. Шалтыраттылар монда. Иштеләм икән тыңлаучыларга. Язып җибәрегез әле. Язып иштелә. Шуннан соң Сальман аль-Фарси пәйгамбәргә та җыгыла. Аны үбә башлый, җылый. Уйлап карыйсызмы? Сальман аль-Фарси күпме ел үтә шушыны табар өчен, нинди авыр юллар үтә. Һәм җылый башлый. Бүген кыл хәзер, бу вакытта кыл Сальман аль-Фарси. Фақала ли Расулуллаһи саллаллаһу алейхи ва саллям тахаввал. Шунда Аллаһның илчесе әйтә, кил монда ди, ягъни үзенең алдына чакыра, ул безнең артына таба җыгыланың. Фатахаввалту, һәм Сальман аль-Фарсиның алдына таба күчә. Фақасасту алейхи хадиси. Һәм Сальман аль-Фарси аңа пәйгамбәргә үзенең ниләрен сөйләп бирә. Шушы үзе белән булган бүтән хәлне сөйләп бирә. Кама хаддасака я Ибн Аббас. Ничек Ибн Аббаска сөйләде? Нәкъ шулай сөйләп бирә. Qala fa'aghjaba Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam an yasma zalika ashabahu. Һәм шунда пәйгамбәрбез шушы хәлне үзенең сахабаларына да ишеттерәсе килә. Сальман аль-Фарси белән булган хәлне. Сумма шагала Сальман арикун хатта фатаху мага Расулиллаһи саллаллаһу алейхи ва саллям Бадра ва Ухуд. Һәм Сальман аль-Фарси бу вакытта Яһуд кешесендә кул була. Һәм ул әйтә, һәм мин шушы кыллыгым аркасында пәйгамбәребез белән Бадр сугышында һәм Ухуд сугышында аның белән катнаша алмадым. Чөнки без белгәнебезчә, кыл кеше әгәр аның хуҗасы җибәрмикән, ул җихадта катнаша алмый, сугышка бара алмый. Шуңа күрә Сальман аль-Фарси әйтә, мин ди сугышта катнаша алмадым, Бадр сугышында һәм Ухуд сугышында. Qala thumma qala li Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam katib ya Salman. Шунда пәйгамбәребез әйтә, бер көнне katib ya Salman, ey Salman ди, үзеңне сатып алу өчен кыллыктан үзеңнең хуҗаң белән килешү төзү ди. فكتبت صاحبي على 300 نخلة وأخيها له بالفقير. Сальман аль-Фарси мин ди үзенең хуҗам белән килешү төзедем. Һәм хуҗасы әйтә, 300 пальма агачына булар килешү төзиләр. Ягъни Сальман аль-Фарси аңа буразналап, түтәлләп 300 пальма агачы утыртып биргә тиеш була. Әгәр дә 300 пальма агачы ул чынлыкта бик зур мал. Бүгенге көндә кемнең 300 пальма агачы бар, хәтта бүгенге көндә Мәдинәдә, бу бик бай кешеләрдән санала. Ягъни аңа хуҗасы булдырып булмый торган бәя куя. 300 пальма агачы утыртып акша. Ва би 40 ауқията. Һәм 40 ауқия алтын көмеш алып килеп бирә акша. Бер ауқият якынча 40 грамм. Әгәр дә граммга алмаштырсак, кило ярым аңа алтын көмеш шуңа өстәп алып килеп бирә акша. Фақала Расулуллаһи саллаллаһу алейхи ва саллям агину ахакум. Шунда пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям моны ишеткәч, сахабаларына әйтә, дустыгызга, кардәшегезгә булышыгыз ди. Кардәшегезгә булышыгыз ди, үзен сатып алырга. Фаагануни бинахли раҗулин бисаласина вадиятан. Һәм шунда бер кеше миңа 30 пальма үсентесе алып килеп бирә. Ва раҗулу би 20, икенчесе 20-не алып килеп бирә. Ва раҗулу би 25, һәм өченчесе
15'ni alıp bi 15, üçüncüsü 15'ni alıp gelip bire. Ve raculu bi 10, birisi 10'nu alıp gelip bire. Yani ar-raculu bi kadri ma indahu. Yani ha bir sahabe küp mü alıp gelip bire olana palma usintesi. Barısı da Salman'a taşı başlar. Hatta içtematu li 300 vadiyetin. Ham Salman al-Farisi ete hatta min dadi 300 palma usintesi jıyıldı. 300 palma usintesi jıyıldı. Fakala li Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem izhab ya Salman. Şunda Allah'ın işi ete bardı ya Salman. Fefakkir leha bardı şu 300 palma ağaçına şıkırlar yasa. Yani oturtur için şıkırlar yasa, buraznalar yasa. Feiza faragta fa'tini akunu ana adaguha biyaday. Şıkırlar, palmaga şıkırlar yasa bitirgenden soң meni şakır. Min onlarını özüm öz kolum bilan oturtacakmın diye Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Fefakkartu leha. Ham Salman ayta, ham men de barıp de şıkırlar yasadım. Ve a'anani ashabi. Ham minga dostlarım buluştu. Bu şıkırını yasagan dostlarım buluştu. Hatta iza faragta minha jittu fa akhbartuhu. Ham şıkırlar yasa bitirgenden soň men bunun turda kelip Peygamberimizge haber ettim. Faharaca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem magiye ileyha. Ham şundan soň Peygamberimiz benim bilen şuşu jirlikka taba yöneldi. Fecealna nuqarribu lehu el-vadiye. Ham biz de indi dostları bilen Peygamberimizge şuşu usintilerini epkilip bire başladık. Ve yadahu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem biyadihi. Ham Peygamberimiz her bir usintini şuşu şıkırga düşürüp oturta başladı. Fevellezi nefsu Salman biyadihi. Ham Salman ete benim yüreğim kolunda bulgan zat bilen ant etem. Yani Allah bilen ant etem di. Ma matet minha vadiyetun vahidetun. Peygamberimiz oturtkan şu 300 palmanın birisi de ölmedi. Her birisi ösüp çığa şundan soň. Her birisi de ösüp çığa. Uylap karysma. Peygamberimiz şunun barısına öz koluna oturtkan. وأديت النخل وبقي على المال. إلي وأديت درينو. وأديت النخل وبقي على المال. Ham Salman al-Farisi ete mindi şuşu usintiler usip çıkandan soň hujama şuşu palmalar oturtulgan jerini tapşırdım. Hujama şu palmalar oturtulgan jerini tapşırdım. Çünki bit alların kilişleri şu idi. 300 palmalar şu oturtup bergat deyişidi. Fa utiya Rasulullah مال فأوتي رسول الله صلى الله عليه وسلم بمثل بيضة الدجاجة من ذهب من بعض المغازي. Ham bir vakit Peygamberimiz Allah'ın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem Salman'a bir tavuk yumurtası şekli altın bire. Tavuk yumurtası şekli altın bire. Fakale ma fa'ala farisi el-mekatibu. Ham ayta anda bizning tigi Faris, yani Salman Turnasiri, bizning tigi Faris narsa ishladi o'zining xo'jasi bilan, ya'ni tigi kelishuv bo'yicha narsalar ishlaydi bugun deb so'raydi. Qala fadughitu lahu. Ham shunda Salmanni Peygamberimiz yana olib keladilar. Faqala khuz hadhihi fa'di biha ma alayka ya Salman. Ham Peygamberimiz sallallohu alayhi ve sellem ana şuşu altını, yani şuşu altın kisegen tuttura ham ayta bardi Salman dey. Bardi şuşunu dey o'zining xo'janga berdi. Şuşunu o'zining xo'janga ber. Faqultu wa ayna taqaw hazihi ya Rasulullah mimma alayya. Ham Salman al-Farisi bu narsani tutib endi g'ajab ayta, ey Allohning elchisi, bu dey şuşu men berasi, yani kilo yarim oltin kumushga tengmini, yani shuni men tegizlanirmi deb so'raydi. Qala khuzha. Şunda Peygamberimiz ayta, al şey ya Salman diye al de. Fe innallaha azza ve celle seyuaddi biha anka. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayta, Allah senin için al de, Allah senin için o'zi qaytaracak. Allah senin için o'zi qaytaracak.
قال خمشندا سلمان الفارسي أيتا فأخذتها فوزنت لها منها خمinde min onu aldım di hocama alıp bardım ham ulşagaştın onu ulşaga koyarlar ulşimni Salman vellezi nefsi Salman biyadihi 40 avqiya hameta Allah bilan ant etamdi biz bu altınni ulşaga koygaş 40 avqiya çıga yani alarning kilo yarım kilişler var idi bunun ağırlığı kilo yarım bular فَاَوْقَيْتُهُمْ حَقَّهُمْ Hamin alarga kilişde bulgan ecetini birdim. Yani özünün hocasına ecetini kaytarıp bire. وَهُتِقْتُ Ham özümni azat ettim kıllıktan. فَشَهِدْتُ مَعَ رَسُولِ اللّٰهِ sallallahu aleyhi ve sellem el-Khandaka Hamin Allah'ın ilişkisi bilen Khandak soğuşunda katlaştım şundan sonra. ثم لم يفوتني معه مشهد Ham şundan sonra men peygamberimiz bilen bir soğuşunda kaldırmadım diye. Bir soğuşunda kaldırmadım diye. Ham şunun bilen bu hadisi biz tamamlana ham endi şu hadisni yumg'oqlab aytasim kela ko'rasizmi? Salman al-Farisi şu haqliqni topir uchun nindi yo'llar o'tadi. Ham hatta peygamberimiz bir vaqt aytadi Salman turda agar de haqliq dedi yulduzga ustidagi havodaga yulduzga ko'rsatadi. Agar haqliq tigi yulduzda bo'lsa Salman ani topir edi deydi. Salman ani topir edi deydi. Ya'ni u betinde o'zining uyida atisi podsho shu yerlikda xo'ja boshliqlarning birisi shundan ketib din izlab qulluqqa tusha nindi yo'llar o'tadi. Ko'pmi ağırlıklar kişire. Lakin onun şu ihlasligi arkasında Allah subhanahu taala ana turu yolunu ko'rsatadi ham şu yerliklarga kelib ol peygamberimizning dinini qabul etadi. Ham endi so'ngan peygamberimiz o'lgandan so'ng sallallohu alayhi vasallam hatta Salman kiri ani qo'yalar bir shaharga boshliq etib qo'yalar. Kiri bir shaharga boshliq etib qo'yalar. Şuna göre Allah radıyallahu anhum. Şuna göre Allah subhanahu teala Allah'tan aytdı. Allah onlardan razı buldu. Allah onlardan razı buldu kimden? Sahabelerden. Yani bizge kelsek bugün biz bugün kızganışka karşı anday tugel. Bizge bugün ezgina ağırlık bolsa da biz dinimizni kaldırabız. Biz bugün dünya artından şababız. Kişiler, sahabeler din artından şaptılar. Din artından şabıp şunday ağırlıklar kişiler. Yani biz bugün dünya artından şabıp ağırlıklar kişirabız. Ham endi bizning agar dinimizga nindir ozgina vaqtimiz qolgan ekanda 5 minut shunda biz narsalar ishlarga tirishamiz. Shunga ko'ra bizning bugun baxtimiz da yo'q. Shunga ko'ra biz bugun bizning o'ngishimiz da yo'q. Dinda dagin, dunyolikda dagin. Barakallohu fikum. Ham endi shu o'rinda to'xtalamiz. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka va atubu ilayk. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.